Нигәдер бит инде. Әйе, бабай. Әйе. Нишләп йөрисең дип әйтәсеңдер индеме? Йомышыгыз төшермә дигәнсездер. Төште, йомышыбыз, йомышыбыз төште, бик каты йомышыбыз төште. Менә кичә сельсоветка барган идем. Ринат көлә генә. Ишне хатыны бирмә, юк белән ди. Әхмәтхан бабай ди. Минем нишләп юк белән йөргәнем булсын? Үз гомеремдә юк белән йөргәнем булмады. Йөрдеме минем үз гомеремдә юк белән йөргәнем? Булмады. Менә шуны аңлаткач, Ринат йомшап төште. Судка барыгыз ди. Менә килдек. Тыңлыйм сезне. Менә нәрсә, сеңлем. Безгә Зәйнәп Гайшәбикә шул ни белән бутыйм инде. Гайшәбикә белән аерылышырга кирәк. Яшьрәк вакытта. Әйе. Нәрсә, аптырап калдың? Ничә яшь соң Дөньяда сезгә? булмаган эш мәллә? Ничә яшь соң сезгә? Безнең яшьне тикшермә, иптәш судья. Монда безнең яшьнең катнашы юк. Сез мине аер да җибәр. Менә миңа Алихан Әхмәтханов Гайшәбикәдән аерыла дигән язу тоттыр. Монда яшьнең катнашы юк. Нинди катнашы булмасын инде. Акылың җиңеләйгәнче шушы дөньяларда яшә дә, катнашы юк ди. 80 яшь аңа, кызым. Мин 76-да менә йөри инде шулай кеше көлдереп, адәм көлкеләренә калдырып. Син алай димә, Әхмәт. Гайшәбикә. Нишләп мин кеше көлдереп йөрим? Мин эше белән килдем. Давай. Сәбәбе нәрсәдә? Сәбәбе? Сәбәбе нәрсәдә? Әйе, менә Менә. ник аерырга булдыгыз? 73 ел түздем. Сугыш вакытын исәпләмәсәң 53 ел. Анда да окопта ятканда гел моны гына уйлап яттым. Җитәр булды. Аер. Нәрсә, бабай? Яшәп туйдым дисең индеме? Туйды ди, нинди туймаган. Тышка чыкканда да артымнан тагылып чыга, кызым. 53, 73 ел буе көнләшеп йөрәк бәгырьләремә төште. Сугышта да андый-мондый берәрсенә күз ташласам, кайтам да аерам дип хатлар язып яттым. Син, Гайшәбикә, монда ирләр сөйләгәндә кысылма, яме. Нинди кысылу ул ирләр сөйләгәндә? Менә шул иңнәрнең галәте, иптәш судья. Ирләр күрсә чытлыклана башлый, кунакка барса, көн күзе ирләрдә генә. Әле бер көнне кода килгән иде. Кода белән менә шулай авызга авыз куеп, Район үзәгенә килеп, кеше көлдереп йөрмә инде, Әхмәтхан. Авылда көлдерүең дә бик җиткән. Көлсеннәр, көлкегә калган баш. Аерылгач туктарлар әле. Ә син, иптәш судья, көлмә, яме. Безне аер да җибәр. Үгетләп маташма. Үгетләүнең файдасы юк. Әнә Гайшәбикә апаң да үзе дә биш куллап риза. Сез чынлап та ризамы? Соң нишләтим ул җүләрне? Күңеле булсын. Аерылгач, ичмасам, кулыңда кәгазь булыр. Рәхәтләнеп гулять итәрсең. Ай Аллам, ай Аллам, синең бөтәшеп беткән карчыгың кемгә хаҗәт, Әхмәтхан? Балаларыгыз бармы? Булмый ни? Унау, унау. Инде балаларыбызның балалары үсеп бетте, балакаем. Ә менә алар ни ди соң? Алар? Аларның бездә эше юк. Үстердек. Булды. Эй, балалардан уңдык аз анысы, әлхәмдүлилләһи шөкер. Менә моның гына көен табып булмый. Кызым, бир шуңа бер язу. Ичмасам, кызларыма күченеп китәрмен. Яшәсен рәхәтләнеп. Ай, Алла. Нишләп болай гына күченеп китәргә уйламыйсыз? Җибәрәмени юк. Җибәрәмени юк. Менә йөри йөри генә аерылышырсың. Нәрсә? Иптәш судья. Син аңа карама, яме, мин кушканны эшлә. Әнә, кичә Салихҗанны аерып кайтардымы? Без алардан киммени? Безнең карчыгыбыз алардан ким. Аларга яраган безгә ярамыймыни? Салихҗаннар бит ярты елда яшәп калды. Ә без моның белән 57 ел интектек. Аер безне. Болай гына аерып булмый бит, бабай. Анысын беләм, анысын Салихҗан өйрәтте. Шул мәңге айнымас Салихҗанны телгә тыгып утырма инде, Әхмәтхан. Хатыны да шуңа күрә китте бит, Нәсимә. Җиләк күк хатын ие. Син торып тор, Гайшәбикә, торып тор. Мин бит Салихҗанны мактарга җыенмыйм. Менә, менә, чәйәр линия. Кабул итеп ал, кайчан киләсең әйт. Явлаштауга такси йөреп тора, һәр көн итәбез. Монда бит язылыш турында таныклыгыгыз юк, бабай. Ничек юк? Ничек юк? Соң каян килсен ул язу безгә? Без бит язылышмыйча гына торабыз. Язылышмыйча? Юк, алайса сезнең аерасы да юк, сез бит болай дигән белән хатын түгел. Сез 57 ел буе законсыз яшәгәнсез. Ничек? Шулай. Инде 7 ел буена законсыз яшәгәнсез. Гөлшәһәттәй синең законлы хатының түгел, син аның законлы ире түгел. Син иптәш судья, үзеңне сөйлә. Ничек инде законлы хатыны түгел? Ничек инде Гайшәбикә минем хатын түгел? Бит законлы хатыныгыз түгел. Сезнең хатыныгыз, әмма законлы түгел. Син судья иптәш, законны бозма, яме, законны бутама. Ничек ун бала үстереп, унысын төшертеп, Гайшәбикә. Гайшәбикә, минем хатын түгелмени? Минем байга тордымыни? Син, әстәгъфирулла, теге нимени? Син 37 ел буе мине теге ни буларак әстәгъфирулла иттеңмени? Эй, башларымны әйләндермә, Әхмәтхан, теләсә нишлә шунда. Ничек теләсә нишлә, ничек теләсә нишлә, монда безне мыскыл итеп утыралар. Гафу итегез, бабай. Мин сезне мыскыл итмим. Мин бары тик сезгә законны гына аңлатам. Әбекәй белән аерышканчы сезгә башта законны язылышырга кирәк. Ни шуннан соң гына аерылалар. Сез белән болай бит инде законны аерылалар, сезне аерасы да юк. Юридик яктан сез моны аңлыйсызмы? Аерылган? Әйе, юридик яктан аерылган. Менә морадыңа ирештеңме инде? Күңелең булдымы инде? Эй, адәм көлкеләренә калдык. Кит моннан, әстәгъфирулла. Син торып тор, Гайшәбикә, торып тор. Ничек, ничек болай булды соң әле бу? Минем бит аерган хатыным юк. Мин бит иптәш судья. Моңа өйләндем. Гайшәбикәгә 73 ел торабыз. Син законны бутама, яме. Балалар үстердек, балалар үзебезнеке. Күршенеке түгел. Миндә кеше хатыны юк. Ни алайса аерышырга килдегез? Анысы инде, иптәш судья, минем эш. Үз хатыным, теләсә нишләрбез. Шулай бит. Син җылама, Гайшәбикә, елама. Барысына да үзең гаепле. Бу күзләреңне уйнатып кына торасың бит, чит ирләрне күрсәң, күзләреңне ала алмыйсың. Менә күрдеңме инде? Күп йөрсәң шулай була ул, Гайшәбикә. Законны ире түгел, имеш, законны хатыны түгел, имеш. Менә безнең кебек яшәп карасыннар әле. 73 ел. Аннары сөйләшерләр. Киттек, Гайшәбикә, киттек. Нинди язылышмаган? Менә язылышмаган. Язылышмыйча безнең кебек яшәп карасыннар, аннары сөйләшерләр. Киттек, Гайшәбикә, киттек. Киттек. Моннан соң чыга алмый әле.